Assalamu alaikum газиз туганнар, мусульман һәм муслима кардәшләрем. Менә без Арча районы Шура авылында Илдар хәзрәтнең җирендә, Аллага шөкер, менә сезнең ярдәм белән, барыгызның да тырышлыклары белән шушы урында янгын чыкканнан соң, фаҗига булганнан соң без йорт салырга тотынган идек. Менә бәлешендә ашарга килеп насип итте. Шуңа күрә Аллага шükür йорт бик матур чыкты. Bütün уңайлыклары белән, bütün шушындый бүгенге заманага туры килгән авылның иң яхшы, иң күркәм йортларының берсе булып тора. Шуңа күрә үзләренең эшләрен керткән, мал-мөлкәтләрен биргән, бөтенесенә дә Алланың рәхмәте яусын. Кемдер килеп түбәсен ябышты, кемдер килеп аның җылыту системасын эшләде, кемдер башкасын. Менә шуңа күрә барыгызга да Аллаһның рәхмәтләре яусын. Раббим безне бәла казалардан, афатлардан сакласын. Исән, имин булыгыз. Ассаламу алейкум.